Кулларына микрофон тутып эшләргә күнеккән егетләргә кашык, таба һәм кастрюль бирсәң, ни кыланырлар икән? Бу сорауга җавапны тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышында күрерсез. Бездә кунакта сөйләм жанрында хезмәт куйган 2 шоумен, 2 конферансье Рафил Галимуллин һәм Алмаз Мирзаянов. Шимбә көндезге сәгать 11-дә TMTV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.